Кайнар сәлам, әлеге вакытта телевизор каршында утыручы тамашачылар. Ялгыш кына каналны күчереп безнең тапшыруга юлыккан тамашачыларны шулай ук кайнар сәламле мин Айрат Ильясов. Әлеге вакытта сез топ-клип хит-парадын күзәтәсез. Бу атнаның көчле унлыгын бергәләп билгеләр вакыт килеп җитте. Шулай ук президентларыбыз белән танышуыбызны дәвам итәрбез, озак көттермибез, без башлыйбыз. Традиция буенча хит-парадның башында без атна буе аз тавышлар җыйган клип белән саубулашабыз. Әйдәгез бу клипны соңгы тапкыр карап узатып калыйк. Аклымны кигәнегез, көклемә кигәнегез, скажите, пожалуйста, кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, килалымы, терезеңә пәрдәңә ярам булырсың дип куркам әллә нинди бәнәдәгә. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамшыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, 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 яратам. Дуслар, топ-клип тапшыру үзенең тамашачысы өчен һәр вакыт яңа клиплар тәкъдим итә. Каршылыгыз атнаның премьерасы. Хит-парадта клипның гомере озын булыр микән? Монсы инде сездән тора. Клип өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар. Назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары күзләр. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чын аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Китер кышлар, җитәр язлар тагын, мин китмәмен кышлар артыннан. Мин калырмын синең йөрәгеңдә, син яраткан кешең мин булып. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым. Син бит минем тутты кышым, кабызыкчы сөютән. Кулларыңны бир кулыма да, ышыгалы бергә кышым.
Артур Марат дуэты күптән түгел бик уңышлы итеп баш калабызның филармония концертлар залында сольный концертларын үткәрделәр. Ә хәзер игътибар, куанычлы хәбәр. Бу тамашада аларга мәдәнияттәге казанышлары өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан күкрәк билгесе тапшырылды. Безнең команда егетләре һәм кызлары бу вакыйга белән сезне чын күңелдән котлыйлар һәм уңышлар теләп калалар. Bir күрдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Bir күрдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Өзелепләр яратуым сине, яшәүемнең мәгънәсе ямәдә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гел иркәм. Бул әле минем яннарымда bir күрдә сиңа гашык булдым. Алар узган атнада гына безнең хит-парадка аяк бастылар. Аларны беләләр, аларны таныйлар. Айфара төркеме сезнең игътибарыгызга. Янмас иде йөрәк җырына төшерелгән клипны тәкъдим итәбез. Әйтеп үтәргә кирәк, алар бу клипны TMTV Production командасы белән берлектә төшергәннәр. Айфара төркеме безнең хит-парадта нинди үрләр яулый алыр, монсы кадерле тамашачылар инде сездән тора. Тавышларыгызны кызганмагыз. Yaratmadın bütten birevne de, yaratmam da indi burası. Göz aldıma bakır
булыр, тик син генә бары киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә, онытырга мәллә исәбең. Утлар салып киттең йөрәгемә, нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, бер ялгызы әгәр булса. Бүләк иттең нигә сөюләрне, китәселәр булгач калдырып. Син мине дә белми дисең микән, яшисең бит син дә сагынып. Ышанасы килә күңелемне, калмагансың диеп бүтәнгә. Кайталасың әле, кайтам дисәң, мин гомергә әзер көтәргә. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, бер ялгызы әгәр булса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, бер ялгызы әгәр булса. Киләсе резидентыбыз Рамил Закиров әлеге вакытта концертлары белән, гастрольләре белән йөри. Аның концертында тамашачыларны нинди сюрпризлар көтә икәнен мин сезгә сөйләмим. Барыгыз, күрегез, аннары миңа сөйләрсез. Шул ук вакытта Рамилнең тик син генә җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номеры, топ клип 153 коды. Сиңа булган хис турында башкаларга сирешишмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен?
очрашулар җиткәнен. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Dünyabızны güzel iter urtak bulgan мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тиксин генә, hey. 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 Тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Тиксин генә, тиксин бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм юксынган чакларымда. Уй заманында яңа сулыш, яңа кан кебек татар эстрадасына бәреп кергән Гөлнара Тимирҗанова ниһаять безнең хит-парадта. Үзенең йомшак, җанга ятышлы тавышы белән тамашачыларның күңеленә хуш килгән Гөлнара сезнең тавышларыгызны көтеп кала. Тавыш бирергә телисез икән 1320 номерына топ клип дип башлап, аның кодын язып җибәрегез. Шулай ук сез TMTV каналының официаль сайтында тавыш бирә аласыз. Да, красота. Да, Улым? Давайте. А вы почему из Татарстана уехали? Эх, Улым. Мен әлі ол вақытта кішкене болдым. Улым, başına kiyindi. Salkın tüymesin. Yazmıştan uzun yok değil. Giderge gerek buyurun. Köpüler şul tuğanı yoklarından Çakru bilen çıkıp gitkenler Kazak, Kırgız, Üzbek illerinde Şiçirlerde ömür itkenler Kırışı da sin, uğanı da seni halkım Günelinde bitmez muğu var Bakar kanı tatar canı bilen Kübreginde ulu yürek var
Çitlep uzmazsa da koşkağım Yaşıyısın ve yaşaresin aman Kırış kalkın bilen avalım Kırışı da sin, unganı da seni kalıqım Günelinde bitmez muğun var Batar kanı, batar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Kırışı da sin, unganı da seni kalıqım Günelinde bitmez muğun var Batar kanı, batar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Batar kanı, batar canı bilen Kübreginde ulu yürek var Дәртле Кавказ биюләр, bir кызның игътибары өчен көрәшләр, ярат мине дип үтенешләр, булар барысы да Айгизнең клибы турында. Аның җыры гел хит парадыбызның уртанчы позицияларын яулый. Шул сәбәпле минем тамашачыларга соравым бар. Ник тавышларыгызны кызганасыз? Активрак булыгыз. 1320 номеры, топ клип 148 коды. Yüreğimnin şiddine giller seni biklisin Yaratam degen sözümle nigesin işitmisin Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yılmayıp sinirli, yanlarım akillerli Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Muhabbetten isirip yaşamin senin ışın Yanlarımda sen bulganda duyam min suyuk ışın Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın ile gazap Yarat sen şınlap yarat Günler şüllerimni, bürükşüklerimni sen tarat Yarat beni, yarat sen şınlap yarat Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap Yarat sen beni, yarat
Үз заманында популяр һәм танылган җырчы Алсу Хәбибуллина яңадан поклонникларын моңлы тавышы иҗади җимешләре белән куандыра. Сагынырсың 50 еллар узгач җыры белән хит-парадка керде һәм ныклы позициялар яулады. Аның җыры беренчелекне яуласын дип теләсәгез, 1320 номерына топ-клип дип башлап 152 коды белән SMS хәбәр җибәргә онытмагыз. Başlarımın ni күрәсің, Бөлмәгәнмен икән яшьлектә. Бәхет агачымны яшен суктың, Тирән ярасан йөрәккә. Ничек түзим икән bir Xuday ötərişin, sağış bilən bəxт arası. Nişik түзим икән яраларга, Кайдан эзлим икән дауасын. Сабырлык bir Xuday ötәришin, sağış белән бәхет арасы. Без менәсе бәхет баскычлары, сынау белән сагыш каплады. Йөрәк түрендәге саф хисләрнең синең горурлыгың мактады. Сагынырсың әле еллар узгач, мине югалтканга үкенеп. Соң булыр шул ул вакытта инде, минем йөрәк типмәсен Ялгышыңны юрамай язмышка, бәхетеңне үзең өчердең. Сагынырсың әле еллар узгач, үкенерсең ләкин соң булыр. Сагынырсың әле еллар узгач, мине югалтканга үкенеп.
Келесі резидентімізға көшкенше исігізге чүріп өтем. Бик тизден 2 апрельда пирамида концертлар залында TMTV каналы премияларын тапшыру тантанасы узашак. Біз түзімсізлік білән бұл күнні күтәбіз һәм барығызны да шушы премияға шақырып қалабыз. Хәзер сіздің экраннарда Илшат Жаляловның клибі біргәләп қарайық. Лидерлар басқышының 3-ші орындағы клипні сәлемлейбіз. Бұл клипқа бронза медаль тапшырабыз. Қая кетті соң біздің өткен мәктәп еллары, таныштырған һәм ұшыраштырған ауылы біздің клуб юллары. Язмышқамы шулай язылған, вақыт жилі мекен қағылған, мәхәббәт деп янып йөргәннәр бары ойғана қалған. Хәзер син Başqaның яры, үпкәләмим ник шулай демим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны Бірге дейсәк те, біздің хыял шынға ашмады. Бірсін-бірсі сөйген ярларыны язмыш түрлі яққа ташлады. Язмышқамы шулай язылған, вақыт жилі мекен қағылған, мәхәббәт деп янып йөргәннәр бары ойғана қалған. Хәзер син Başqaның яры, үпкәләмим ник шулай демим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны Başqaның яры, үпкәләмим ник шулай демим. Мин бит бары тик синең, бәхетле булуыңны телим. Хәзер син Başqaның яры, үпкәләмим ник шулай демим. Мин бит бары тик сине, бәхетле булуыңны телим. Хәзер сүз көчле тандем Гүзәлия һәм Радик Юлъякшин хакында. Әйтеп үтәргә кирәк, Гүзәлия да Радикта топ-клип хит-парадында катнашканнары бар. Аннары бергә дуэт яздырып, Татар җыры фестивалендә җиңү яуладылар. Ләкин монда гына туктап калмадылар. Хәзер алар безнең хит-парадта яңа рекордлар куялар. Шуны да әйтеп узасы килә, TMTV каналы премияларын тапшыру тантанасында Радик топ-клип хит-парады лидеры номинациясендә дәгъва кыла. Бу номинацияда җиңү яулый алармы, юкмы, 2 апрельдә беләчәкбез. Беренче урынга менеп җитәргә күп кенә калмыйча, 2 урынны яулаган клип көмеш медаль иясен каршы алыйк.
сенде бит бик яхшы белемен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Шатлығың ташқында мен ұшам яныңа. Мезгілләр ішінде мін қабат қабынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Азғына юғалсам, мен сені сағынам. Саф сөю алдында баш ием табынам. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, Югалтмый сагынган, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалтмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем соң кемем бар, югалтмый сагынган. Минем соң кемем бар, югалтмый сагынган. Талантлы кеше бар яктан да талантлы була диләр. Бу сүзләрнең хаклыгын Руслан Ахунов дәлилли. Үз заманында КВНда уйнаган җырчы хәзер җырлый, төрле музыка коралларында уйный, рәсемнәр төшерә һәм үзенең выставкаларын оештыра. Аннан артык ул тормыш иптәшенә терәк һәм балалары өчен үрнәк. Бер топ клип хит-парадында катнашып, озак вакытлар лидерлар арасында булды. Хәзер яңадан хит-парадка кайтып, сагындым җыры белән топ клипның үрләрен яулый. Абсолют лидер барлык клипларны артта калдырган атнаның чын җиңүчесе, алтын медаль иясен чын күңелдән котлыйбыз. Әфәрин генә диясе кала. Күрәсем килә сине, күңелемә канат куясың. Бергә булган чаклардагы кебек, иңнәреңә синең когаласың. О, сагындым сине. О, оныта алмыйм мин. Йөрәгемне бирер идем сине генә күрү өчен. Хәзер инде синең иреннәрең башкаларны дәшә үзенә. Китәсе юк үзәк
sevimni izling balki qaytar yaram bek ko'rasam kelasini sog'indim seni anlatolmayman yuragimni berar edim senigina ko'rib ishim senigina ko'rib ishim senigina ko'rib ishim Бүгінгі топ-клип хит-парадының яңалыклары шул. Инстаграмдағы аккаунтыбызның һәм ВКонтакте сайтындағы төркемебездәге яңалыкларын күзәтеп барыгыз. Мин Айрат Ильясов, сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.